Qozon сөйлей. 15 сағат 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлайбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри читлек кошы» дигән радио тамаша тыңларга тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Миргалим Харис, режиссеры Госман Әхмәтҗан. Уенда катнашалар Люция Хамид, Айдар Хафиз, Шәүкәт Биктимер, Наил Дунай, Илдар Хайруллин, Илдус Әхмәтҗан, Дания Нурлы, Фәридә Сафина, Раушан Шәриф, Халим Җәләй, Ирек Бахман, Габделфәрд Шәрәфи, Юныс Сафиулла. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1992 елда язып алынган. Без сөйләячәк вакыйгаларның башы Уфа аэропортына барып тоташа. Безнең ике төп героебыз беренче тапкыр нәкъ менә шушында очрашты. Инде берничә сәгать буран котырганлыктан Уфадан самолетлар беркая да очмый. Шунлыктан көтү залы халык белән тулы. Алар арасында Казанга кайтырга тиешле Асия да бар. Ул уйларына бирелеп, креслода утыра иде. Дөньяны каргысызмы, туташ? Дөнья матур, каргамагыз дөньяны. Нигә каргыйм ди? Әлегә дөньядан зыян күргәнем юк. Зарланмага шәйбәт, бәхетлесез димәк. Ә минем сезгә бик урынлы бер тәкъдимем бар, туташ. Тыңлыйм. Ашыккансыздыр. Мин сезне ресторанга чакырам. Рәхмәт. Таныш түгел иратлар белән ресторанга йөри торган гадәтем юк. Мин шуятмыйм, туташ. Чын күңелдән чакырам. Чын күңелдән баш тартам, рәхмәт. Сез мине дөрес аңламадыгыз, туташ. Аңладым. Әнә кемне дә булса башка берәүне чакырыгыз. Залда кеше шыгрым тулы ич. Кемне чакырыйм икән? Соң алай булгач, апа, әллә сез барасызмы? Юк. Безнең ресторанга җыелышак үткән. Тамагым да тук. Бер калыр җирем юк. Бар кызым, бар. Ашауның уяты юк бит аның. Чакырган җиргә бар, куган җирдән кит дигән борылгылар. Тешләрем булса, бер дә баш тартмас идем әле. Үзем керер идем. Теш протезымга да итә калган. Казан маршруты буенча очучы 115-нче рейс табигать шартларына бәйле рәвештә тагын 4 сәгатькә кичектерелә. Кабатлыйм. Уфа-Казан маршруты буенча очучы 115-нче рейс табигать шартларына бәйле рәвештә. Мин кереп, урын ала торам. Көтәм. Күңеле тартмады Асиянең. Әмма шулай да, шактый ук көттүрүп булса да, кирде ул ресторанга. Бик вакытлы кердегез. Рәхмәтегез, хәзер кайнараш китерерләр. Күңелегез дә күтәрелер, җылынырсыз. Коньяк китертимме, шампанны? Миңа барыбер. Димәк вакытна. Үзегез карагыз. Мин берсен дә эчмим. Менә монысы инде дөрес түгел. Очрашу хөрмәтенә бер рюмка гына булса да капмаган кеше юк. Димәк бар. Сез миңа ошыйсыз. Әле иртән үк аэропортка килеп кергәч үк игътибар иттем мин сезгә. Шуннан ни була инде? Рейсны тоткарлаган буранга гомеремдә беренче кат рәхмәт укыдым. Һәм шул гомердән бирле мине эзәрлекләп йөрдегезме?
Буранга шатланган кешене күргәнем юк иде әле. Зинһар өчен көлмәгез. Минем үземә дә сәер һәм көтелмәгән булды бу. Ә моңа иң элек сез үзегез гаепле. Шундый матур һәм килешле атлап бара идегез. Һәм карашыгыз да, күзләр. Яшын ташы китереп суккан кебек булды. Сизнәсез микән? Менә хәзер дә сезгә карап сокланып туймыйм. Күңелемнән шигырь юлларын кабатлыйм. Тез өстенә тезен куйган, алып булмый шуны күздән. Сез хам гына түгел, шагыйр да икән ич булай булгач. Ялгышасыз. Мин шагыйр түгел. Хәтергә генә төште, ишеткәнем бар иде. Чынлап та. Күз яуын алырдай шибәр идегез. Матур утыра идегез. Хатын кызның ярты гүзәллеге аякларында. Мин моны ихлас күңелдән әйтәм. Үзебез таныштык та кебек инде, ә чынлыкта бер-беребезнең исемне белмибез. Исемем Асия булыр. Я тагын нинди сорауларыгыз бар? Тартынмагыз, бирегез бер сорауларыгызны. Бер очран һәммәсенә җавап бирәм. Асия. Дәвалаучы кыз, тынычландыручы, юатучы дигәнне аңлата сезнең исем. Сез зур белгеч икән. Хатын-кыз исемнәре белгече. Ялгышасыз. Минем Асия исемле сеңлем бар, шуңардан хәтергә кереп калган, мине Арслан дип белерсез. Пассажирлар игътибарына. Уфа-Казан маршруты буенча 115-нче рейска утырту башлана. Кабатлыйм. Уфа-Казан маршруты буенча 115-нче рейска утырту башлана. Менә сезгә минем визиткам. Зинһар, Казанда миңа шалтыратыгыз әле. Аларның самолеттагы урыннары янәшә туры килмәде. Казанга килеп төшкәч, Арсланны чәчәк тоткан ике хатын-кыз каршы алды. Асиягә борылып, кул да изи алмый калды ул хәтта. Самолеттан ерак кына түгел көтеп торган җиңел машинага утырып китеп бардылар. Арслан китте. Асияның кайда һәм кем булып эшләвен, адресын һәм хәтта фамилиясын да белмичә китеп барды ул. Буранлы февраль артта калды. Тик күңелендә кузгалырга иткән буран гына утыра алмады Асиянең. Яшәүнең мәгънәсе югалды. Көне көн, төне төн түгел. Эшкә килсәк, ул эшкә бармады. Өенә кайтса, өендә ям таба алмый газапланды. Кем белә? Бәлки язмыш мәрхәмәтледер алар өчен. Бүген булмаса иртәгә, кайчан да булса бер очрашырлар да әле. Тик кайчан? 1 елдан, 10 елданмы? Ул тикле гомер узгач, алар бер-берсен танымаячаклар да. Арслан да аны эзләр дә, өметен үзәр, онытыр. Асия табаланы. Уфада самолетка утырту башлангач та, янәшәсеннән узып барышлый, Арслан аның кулына кичкенә кәгазь кисәге төртеп киткән иде. Анда Арсланның эш телефоны язылган иде. Тыңлыйм сезне. Миңа Арслан кирәк иде. Арслан Сахипыч киңәшмә үткәрә. Сез аның кеме? Йымыш белән шалтыратасыз. Арслан Сахипычка ни дип тапшырыла? Өметен үзде Асия. Башка шалтыратмас булды. Тик бер айлап узгач,
Икенче сменадан эштән кайтып килгәндә, һич уйламаган, нитмәгәндә очраттылар Арсланын. Асия. Арслан, сен нишләп йөрисең монда? Син? Минме? Эштән кайтышым, Арслан. Мин сине каршы алырга килдем, Асия. Рәхим ит. Машинага. Шәһәр кызы иде Асия. Казанда үсте. Ата-анага бер бала иде. Бердән-бер бала булгач, ярату, иркәләүләрсез дә булмагандыр. Әтисе елгачы, Идел Камы буйлап төрле калаларга йөк ташучы баржада капитан ярдәмчесе. Әнисе шәһәр үзәгендәге мәктәпләрнең берсендә зауч. Сораганын бирделәр, теләгәнен сатып алдылар. Уку җәһәтеннән йөзгә кызылы китермәде Асия. Төннәр буе китапларыннан аерылмый утырса утырды, әмма көндәлегендә эшле булмады. Әнисенең төп максаты кызын югары уку йортына кертү иде. Әти кеше дә каршы түгел. Асия да укырга риза, тик кем булырга? Кая барырга? Медицина институтына керәсең. Укытучы булсага ярар инде. Медицинскийга дим. Юк, медицинскийга бармыйм. Бармактан хон алганда да нишләргә белмим, куркам. Курыксаң, кызым, күзең йомарсың. Йомыйм да бармыйм да. Соң, алай икән, башка бер институтны сойлап карарга кирәк. Мин үстердем баланы. Һәм мин хәл итәм. Ике сөйләшмибез. Медицина институтына барасың, кызым. Юк, мин уколдан да куркам. Укол ясамассың? Аның өчен әнә медсестралар бар. Врач булып, ак халатлар киеп, қолыңны кисәгә тыгып кына чиста җылыда йөрерсең. Аннары, кызым, безне дә уйласың. Улыгайган көнемдә бар ауруларымны син карап хәстәрләп торырсың. Мәктәптә ничертә гомерем буе хыялландым, кызым. Юк, юк дигәч юк. Соң ярар инде, анасы. Бетмәгән иш, башка һөнәрләр дә бар бит. Елгаңны бел. Без бит сине йөзәргә өйрәтмибез. Соң шулай инде, шулай. Бердән-бер кызымны кайда укытырга кирәклекне мин үзем дә белермен. Ат тагалаганда бакабытын кыстырмый торган иде. Мин барыбер врач булмыйм. Булырсың, кызым. Ана үз сүзен сүз итте. Документларны медицина институтына илтеп тапшырдылар. Әнисе белән бергә таптадылар институт юлын. Имтиханнар киртәсендә әйбәт кенә уздылар. Беренче курсында уңышлы йомгаклап чыкты кыз. Җәйге каникулда Асияләр группасын Әстерхан якларына карбыз һәм помидор җыярга җибәрделәр. Барып төшкән көннәрдә үк Тансыда бер егет белән танышты Асия. Үзләре кебек колхозга ярдәм итәргә килгән шофер. Чибәр, телгә оста. Күрүгә үк шаттан Асия. Шофер егет аны эшкә илтеп куйды, кичен каршы алды. Ә караңгы төшкәч, иркен кабинага икәү генә кереп утыралар да Идел буена күлләргә элдерәләр. Айлы йылдызлы кичләрнең берсендә шофер егет Асияны шашып котырып үпте. Көчле кулларына кысып, кайнар сулышы белән эретте. Иртәгесен китәбез дигән кичтә Асия шофер белән тагын очрашты. Китәр көндә җитте. Җиткән икән шул. Алга таба эшләрбез икән инде. Яшәрбез. Китәрсең дә онытырсың әле. Анда бер сәнгать дип әйткән дисең кебек гыйлемле бер кеше.
Bizning ishda unuta da bilirga kerak, Asinka. Nindi ish u? Anlamadim. Anla Dilxar. Narsa? Şimdi biz sening bilan g'amirlikka deb yurganman. Ishlatasiz. Biz shiroqli bir uchrashgan kishilar. Shunday bo'lg'ach, nechuk uchrashgan bo'lsak, kayflarni qilmishig'ini ayrilishada bilirga kerak, Asinka. Biz komandirovkaga kelgan kishilar. Komandirovka ish shulay deydi, ha? Unuta olmasam ishlarga. Xatirimdami sen uylanam, birga bo'lurmiz degan eding. Yo'lda narsa bo'lsa, ilani yozuvchilarni biroq demaslar edi. Biroq zamoni tugul, znak kачества zamoni hozir, Asinka. Shoshqan kunni meniki bo'lursan, birovga da bermay, kiri Qozonga jibarmay seni degan edim. Deysasan. Sen bit qolmayding. Tilingni sharab qildim darital. Unutdingmi alla? To'xtali shoyartma hali. Sen o'tirib yig'lay qolaysan. Ayda yig'laymiz. Sen nechuk shulay qila olasan? Bilasizmi? Senda kildiram. Bir yangi anekdot aytaymi? Sen shunday so'zlar bilan shoyarmasan. Nindi so'z? Birovga da bermam, uylanam dedim. Senga qiziq ekansan. Yo'q, shunday qiziqsan. Sen o'zing o'ylab qara. Andi shoqda aytilaydi u. Allanlar vaqtida aytib otasan. Irod bergan va'dasining yortisini o'tasada ko'pdan kommunizm bo'lar edi endi jirizmda. Birinchisi ham sing'isi da men tugul. Nishlaysan Asinka? Birga quchoqlashib o'tirganda birovda men uylangan deb aytmay turgandir endi. Sen bit uylanmagan. Xotin bor. Qizga 3 yosh. Asiya 2-kursda o'qiy boshladi. O'ltirgan sayin erkinroq, o'z degancha yasharga turishdi. Bu o'zining ujatligidan bigrak anisining bir uzluksiz iratuvlarına qarshi javobi edi bo'lsa kerak uni. O'z-o'zini mustaqil shaxs bo'larak rostlarga umtilishi. Ammo anisining xulqida ilkiday ortiq o'zgarmadi. Aning haqında da o'ylayindi qizim. Shigasingda yo'qolasing, shigasingda yo'qolasing. Kishlar bo'yi yolg'iz o'tiruvdan nechib to'yganimni bilsang. Bir nechlar halim yo'g'anim. Seni saqlab o'tiraman ishingda men. Mening da o'z dunyam, o'z do'stlarim. Do'stlarimni tashlab demim qizim. Aningni da unutib bitirmadim. Unutmayman. Ani yantirg'an. Bugun iptash qizimning tug'an kuni. So'nga qolsam deysa qaytmay qolsam bir shilma yarimanim. Ular shaharning 2-chi pushmog'ida o'qiyashiylar. Yo'q, jibarmim. Ol qo'yga kelib chiqqan so'zdi. Tem qo'narga desam jibarmim. Ya aniyim, men nechuk motormi bugun? Seni gamsiz bo'lganim da yo'q qizim. Bugun nechuk? Bugun da motor. Tek qoram. So'ngga qolasi bo'lma qizim. To'xtalishga chiqib kutib turarman. 11lardan qolma. Yarar aniyim, yarar. Uyga qaytmay qolsam boshimni toshqa urma. Kelishdikmi aniyim? Yarar. Tura-bira tugan kunlar ishaga tushdi. Kechki shaharning yangadan-yanga sirlari ochila bordi Asiya uchun. Iptash qizlar, tanish yigitlarning hisobi birma-bir ortdi. Tutash bayram, tutash tantsam, restoran. O'z-o'zingni bilishtirlik tugul bosh aylana. O'quvni tashladi Asiya. Ammo bu haqda birovga da e'lon etarga oshiqmadi. Kechlarning birsida o'zining boytaqdan muhabbat ham yaratuv haqida qo'pshi so'zlar so'ylab bergan bir yigitga oshiq so'rov berdi qiz. Aniga sen menga taqdim yasamaysan.
Жасасам да чыкмыйсың эчсин. Иңелек ясап кара. Ничек җавап бирү минем эш? Ул хакта уйлаганым юк. Кайчан уйларсың? Син уйлаганда мин булмасам. Шулай да әйт әле. Синеңчә мин шулай ук начар кыз булып чыгам? Син нәрсә, Асинка? Юк, әлбәттә. Алай димәдем ич. Нигә әйләнергә теләмисең? Ну, Асинка, бу бит бик деликатный вопрос. Бәлки без ул хакта түгел, ә башка нәрсәләр турында сөйләшәбез. Шул хакта, бары шул хакта гына. Бу минем өчен әһәмиятле. Ни өчен әле син миңа тәкъдим ясау мөмкин түгел дип саныйсың? Сиңа тәкъдим ясау мөмкин дип саныйм мин. Ни өчен дисең? Син, Асинка, иң элек шибәр. Фигура дисәң, анысы да бар. Акылсыз дип әйтә алмыйм мин сине. Була, Асинка, синең белән. Тәкъдим хакында. Тәкъдимме? Беренчедән әле минем берәүгә дә тәкъдим ясаганым юк. Ясарга да җыенмыйм. Икенчедән, Асинка, ни бит? Мин сиңа барыбер өйләнмәс идем. Шибәр хатын кызга өйләнү ул минемчә буенга таш бәйләп көймәдә Идел уртасына кирип китү сыманрак. Аннары, Асинка, син үзең дә. Әйтеп бетер. Әйттең ич. Син шибәр. Шибәрләр хыянәтчел була дип әйтергә телисеңме? Хыянат дип, анысын белеп булмый. Шибәрләрнең дә төрлесе була. Бер иренә карап торганнары бардыр. Син башка. Синең күзләрең йөгерек. Булай акыллы гына син үзең. Үпкәләмә, Асинка. Үпкәләмә, Асинка. Күзләрең бик уйнаклап тора син. Мала шулай булса, бәлки мин моны аңламас һәм аңлата да алмаган булыр идем. Ну, азмы күпме тәҗрибә бар ич минем үземдә дә. Аннары, Асинка, мин үземә сүз бирдем. Кәләште мин рестораннан эзләмәячәкмен. Юк, әйтмим. Ресторанда начар кызлар гына була торгандыр дип. Яхшылары да очрый торгандыр. Шулай да ресторанга сукмак салган хатын кызга өйләнмәс идем. Принцип. Ә син борчылма, Асинка. Кияүсез калмассың. Киресенчә, өйдә ыек бәйләп утырган кызлар кала кияүсез. Ә синең кебек дөнья рәтен белгән кызлар җаен барыр. Чыгара аның. Бер мәми авызны каптырып куялар, хатын айырган бер зур түрәгә үк чыгып куялар. Борчылма, Асинка. Борчылма. Бер түгел, әллә ничә тапкыр чыгарсың кияүгә. Алла боерса. Егетнең күрәзәлеге рас килде. Күпмедер узганнан соң ул күршеләрендә генә торучы Соня апасы булышлыгы белән тегү ательесына эшкә дә урнашты. Аның авылдан килгән шофер булып эшләүче туганы Фидаил исемле егеткә кияүгә дә чыкты. Уйнап кына танышканнар иде кебек. Шул егетне беренче күргәндә кемдә булсаңар, ирең шул булачак дисә, ышану гына түгел, кычкырып көлгән булыр иде. Әни уйлап кияүгә чыктымы? Фидаил тәкъдим ясады, ә ул чыкты. Чөнки аңар шушы көнгәчә чынлап торып тәкъдим ясаучыны очратырга туры килмәде. Башка егетләргә үч итеп чыкты. Фидаилне ул яратмады һәм яратмаячак та. Аны арыслан янәшәсенә куеп чагыштыру мөмкин түгел. Кай яктан гына килмәсен, алар чагыштырмаслык дәрәҗәдә төрле, бер-берсенә охшамаган. Арыслан аның хыялы, бүгенгесе һәм киләчәге, ә Фидаил аның хатасы булса кирәк.
2 катлы дача. Арслан белән Асия аның үске катында. Курыкмыйсыңмы? Кемнән? Сүз чыгудан, гайбәт таралудан. Бүредән курыккан урманга йөрми Асия. Анда язганмын. Арслан бүредән ни курыксын инде. Шулай бит, Арслан. Үсен Асия. Булай качып пысып йөрүеңне әйтәм. Сиңа уңайсыз түгелме соң? Яна шанда син булганда, дөнья мәшәкатьләре онытылып тора, Арслан. Син өчен Арслан кебек. Безне Арслан ясаучы сез, Асия. Шибәр хатын кызлар. Аста кемдер йөри. Каралчы ападыр. Кофе китергәндер. Туңасыңмы әллә? Юк. Булай уйланып кына ятам. Хәзер мин аска төшеп менәм. Мин дә синең белән хәзер киенәм дә. Менә хәзер кофе эчеп җибәрәбез, азрак коньяк тәстәрбез, суыткычтан ала тор. Яхшы яшисез. Мондагы ризык һәм эчемлекләр кайберәүләрнең тешләренә дә керә алмыйдыр. Бу үй синекеме? Монда синеке, минеке юк, Асия. Барысы да үзебезнеке. Кем инде ул үзебез дигәнең? Сер булмаса әлбәт. Нигә сер булсын, бу сәүдә хезмәткәрләренең ял базасы. Димәк, сатучылар ял итә. Уйламассың. Сәүдә ул сатучылар гына түгел. Кемнәр? Сатучының орны прилавка артында, ярминкәләрдә. Монда кем? Йортыгына булсын, кунак өзелми ул. Әле монысы, әле тегесе, төрле тикшерү комиссияләр дигәндәй. Беткәнмени? Хәзергә икәү генә, син дә мин генә. Бу дөньяда син дә мин генә, икәү генә булсак иде, Арслан. Һәрчак менә шулай яшәсәң икән аны. Урман, дача, син һәм мин генә. Шулай булыр да. Бу бит безнең үзебездән, синең белән, минем теләктән генә тора. Шулай ясый, җаным. Үзебездән генә дисеңме? Шулай дим. Хатыным. Причем монда хатын? Юкка катырма башыңны. Кемдә юк ул хатын дисең киткән? Сине бар үземнеке генә әйтәсем килә, Арслан. Соң синеке ич, теләсәң эшлә, синеке. Ашама гына. Арслан, нигә син минем гаилә хәлем, ирдә булу-булмау белән кызыксынмыйсың? Барыбер түгелмени? Ничек инде ул барыбер? Ирдә булу-булмаумы? Барыбер. Яратам дигәнеңне, иркәләүләреңне ничек аңларга? Ничек бар, шулай итеп, турына гынасында мин бит гаиләңне түгел, синең үзеңне яратам, Асия. Ирең булу-булмау анысы синең эш, миңа кагылмый ул кадәрсе. Арслан белән очрашасы көннәрен, сәгатьләрен көтеп ала алмый газапланды Асия. Ул чакырса, көннең, тәүлекнең теләсә кайсы сәгатендә шәһәрнең теләсә кайсы төбәгендә очрашырга әзер булып яшәде. Эштә хәленә керүче бар. Ателье мөдире Әнзия Закировна Арсланның зур база директоры булуында Асия белән аның арасындагы мөнәсәбәтләрне дә белә иде инде. Шуңа күрә авызыннан сүз чыкмас борын ук, рөхсәт, Асенька, рәхим ит, Асенька. Аңлыйм, ихтыярың, Асенька, дип кенә җавап бирә хәзер. Өйдә. Асияның гаиләсе дә бар бит әле. Турысын әйткәндә, өйдә ул үзе хуҗа. Бу тарафтан үзенең теләк һәм омтылышларына каршылык күргәне юк иде аның. Барысы да Асия дигәнчә булырга тиеш. Тәртип шулай куелган. Ни теләсә шуны эшләргә күнеккән яшь, чибәр хатын бит ул.
Айсенка, әйдә җыен. Сине профсоюз киңәшмәсенә чакыралар. Эшеңне калдырып тор. Профсоюзлар коммунизм мәктәбе. Андый киңәшмәләргә соңга калып йөрү килешми. Әйдә. Җиңел машина Асияны билгеләнгән урында көтеп тора иде. Шофер гына түгел, Арслан үзе дә килгән иде бүген. Нигә сорамыйсың? Нәрсә хакында? Кая барабыз ди? Миңа барыбер. Синең белән җир читенә китергә дә риза ичкин Арслан. Лев Бильялович көтәдер яхшы килеп чыкмады. Суңга калабыз. Әйдә, Асия, чык. Машинада утырып бик шап китте ахры үзеңә. Син мине кая алып килдең, Арслан? Балалар пансионатына ял итәргә килдек, Асия. Шашлык белән сыйланырга. Койма читендә ак кирпечтән салынган кечкенә сарайдан киерелә сузыла чыккан ир-ат капкага якынлашты. Хәрәкәтләреннән ниндидер сәерлек, тигез җирдә абынып сүртенеп киткәндәй була. Чалыш адымнары белән генә түгел, көтелмәгән һәм кискен хәрәкәтләре белән дә хайран калдырды ул Асияны. Чыгымчылаган атка охшатып, түбән иелгән башын чайкап куя, асты һәм өске иреннәрен ялаштырып куя иде бу кеше. Кем бу? Ул нигә шундый? Жан Тимер. Жан Тимер? Нәрсә аның исеме шундыймы? Исеме дә, җисеме дә шундый. Моны ничек аңларга инде? Туры мәгънәсендә. Пароль. Арслан җавап урынына куеныннан кичкенә катыргы тартма чыгарып биргәч, Жантемир капканы ачып, аларны эчкә уздырды да, булдыр баскычлары агачтан бизәлеп эшләнгән мәһабәт бинага алып килде. Аларны эчкә уздырып, тышкы ишекләрне бикләп алды. Озын коридор буйлап баргач, Арслан белән Асия йомшак күн белән тышланган зур ишеккә барып төртелделәр. Бикле булмаса да, аны көч куеп авырлык белән генә ачты Арслан. Алар урман эченә якты һәм ачык һавага килеп чыктылар. Диварлар артына яшерелгән урман аланы уртасында учак янып тора. Учак тирәсендә берничә кеше кайнаша. Арсланнар, карагыз әле. Күрегез әле, кияү белән кәләш килә. Арслан, таныштырыгызны. Таныштырып яла кәләшем белән. Таныш булыгыз, Асия. Таныш булыйк, Лева. Борис Капкаев. Исемегез ничек? Капкаев. Менә таныштык. Әйдә, синке, иңдәгедәй хис итегезне. Кунак бул. Белеп тор, егетләрнең иң асыллары гына җыелган монда. Хатта Капкаевтан да курыкма. Яна синде. Капкаев. Яли, Капкаев кунаклар хөрмәтенә берни җырлап каласың әллә? Барган идем әсмаларга киршайкый басмаларда. Барган идем әсмаларга киршайкый басмаларда. Барыбер сөям шул әсманы Kulaktan assalam. Akayır. Sözlerin bızıp jırladın iş. Tatar bulmasam da anlayayım. Bızıp jırladım. Lев Белялович, nega bulay o'zingiz gina so'ngali? Kinarilaringiz qo'yading. Bizning Arslan Sahipovich. Сөйләшә беләсең. Кинариләрегез димме? Нәфис сары кышларга тиңли иш безнең сеңлек ашны. Сайрар кышка тиңли. Лев Белялович. Безнең кинариләр белән кызыксынасың инде алайса. Алар сылкыянлар.
Асенька, киләсәгез, сез дә су кира аласыз. Барыгыз бар. Рәхәтләнеп йөзегез. Рәхмәт, Лев Билалыч. Кыйнасым килми әлегә. Ул нинди сүз инде, Асенька, ул нинди сүз? Бар, рәхәтләнеп ял итәрсең. Берштән, безнең сеңлекәшләр белән дә танышырсыз. Кыстамагыз, Лев Билалыч, рәхмәт. Аннан монда су кыйналар дип белмәгәндә идем. Аңладым, Асенька. Ул не дигән сүз ул. Кеше кара килеп чыкмаганда борчылма. Су кыйну өчен форма номер 1-нан да кулайрак нәрсә юк. Буйны бар, янма, Асенька, бар. Анда монча булыр. Киемнәреңне шунда калдырырсың, халатлар бар. Ya kızlar, su nişik anda. Rəhmət, Lев Билалыч, yaxşı degəydən. Son aytımı. Lyoba. Әллә сағынмағансың да инде. Нигә төшмәдең инде? Мин синең өчен яңа купальник киеп килгән идем. Енді моторым. Не үпкәләмә. Башка әйтмәм, моторым. Җитди сүзләрегез бар иде. Үпкәләмә, ярыймы, моторым? Яңа купальник киеп килгән идем. Соңыннан, моторым. Соңыннан күрсәтерсең, сабыр итик инде, ярыймы? Ну, Лёва, син гел шулай инде. Сабыр итик. Бу дөнья әлеге хикмәтләр яңалык иде Асия өчен. Шуңа телиме, әледән-әле күз салып торды ул әлеге тамашага. Көнләшеп тә түгел, нәфрәтләнеп тә түгел. Гади бер кызыксыну белән күзәтте. Янәшәсенә арыслан килеп басканын тыймый да калган иде ул. Я, Асия, ничек? Сиңа монда ошыймы? Матур урын. Беләсең, табигатьне яратам мин. Кешеләр, минем дуслар сиңа ошамадымы? Кызыклы кешеләр. Кызлар ничек? Кызлар чит итмәдеме үзеңне? Кенәриләрме? Хатын кызга шундый мөнәсәбәттәдер дип уйламаган идем мин сине. Нинди мөнәсәбәттә? Кимсетеп, мыскыл итеп карыйсыз. Киресенчә, Асия, кенәри сайрар кыш. Әйе, кенәри бәхетле кыш. Аларның берсе минем танышым булып чыкты. Кайсы? Юля. Ул минем классташым. Менә ничек? Тау белән таугына очрашмый диләрме әле? Ул да бәхетлеме? Булмаска, ул туган көннән үк бәхетле кыз. Бәхетлеләр. Монда һәркем бәхетле һәм һәркем бәхетне үзенчә аңлый. Капкаев әйтмешли, бу бәхет һәм мәхәббәт ярымы травы, Асия. Шашлык әзер. Җитди эшләрне беразга ташлап торыйк. Әйдәгез. Утырышык. Лёва, минем бер дә ашыйсым килми иде. Үз вакытында ашый да белергә кирәк. Син гел шулай. Сабыр ит. Күпме булай сабыр итәргә? Хөрмәтле дусларым. Бу беренче тосны, тарихи тосны мин якын дусларым сезнең өчен. Шәһәребезнең эшлекле һәм булдыклы иратлары, шән арысланнар өчен һәм аларга бәхет, шатлык китерүче гүзәл кызларыбыз, кенәриләр өчен күтәрәм. Лев Билалыч әйтсә әйтәйин ул. Минем Лёвам. Әйдәгез, Сүз артыннан сүз, тос артыннан тос кабатланды. Учактагы күмер бер сүрелде, бер дөрләп алды. Яшь бәрән итеннән әзерләнгән шашлык өлгереп кенә торды. Капкаевның катыргы тартмалары эченнән чыккан шешәләр бушап, бер-бер артлы ваклыкка таба тәгәрәште. Башта бер кадәр тартынып, читенсенебрәк торган Асия да үзләште. Үзара кайнашкан, булганышкан арада элеккеге классташы Юлия белән дә берничә авыз сүз алышып алырга да өлгерде. Мин сине танымадым башта. Шундый үзгәргәнсең. Шун заман хатыны булгансың. Арсланның үзен кулга иләштерү белән котлыйм. Сине бик танылган профессорга кияүгә чыккан дигәннәр иде. Дөрес булмадымы, Юля? Аерылыштыгызмы? Аерылышмадык. Гөрләтеп яшибез, Ася. Ничек алай? Дөнья матур ич, Ася. Һәм иркендә.
Күңелең генә киң булсын. Аңламадым. Син һаман да бәхетле икәнсең, Юля. Рәхмәт, Ася. Иргә чыгуың дөрес димәк. Дөрес, Асям, дөрес. Шулай да иргә караганда ирек кадерлерәк. Капкаев. Капкаев. Минем арысланым. Үсе, Капкаев. Менә, Ася, минем арысланым Капкаев шушы була. Бу Шибәр ханым минем классташым Ася. Капкаев. Әйдә матурым. Серләшеп килик әле монда, икәү генә сахраларда. Ялгызы турып калды Асия. Шул ялгызлыгы белән килешергә теләмичә, талдан үрелгән креслога җәелеп утырып, җитди әңгәмә корган Арыслан белән Лев Билялыч янына китте. Сары кенәрине хәтерләткән Гүле Гөлсинә бер читтә креслога чумып мис-мис йокыга талган. Яннарына якынлашып килгән Асияне күрми идалар. Безнең белән тигез эшәр. Бу гәүдәгә күпме сыйсын? Әле дә ничек түзә? Тәртибе начар. Барып чыгачакмы кыз? Тәрбияләргә кирәк үзем. Тәрбияләргә дисеңме? Теге ничек әле сезнең татарлар, ничек әйтә әле? Ана сөте белән хәтердән чыккан. Ничек соң әле? Ана сөте белән кирмәгән, тана сөте белән кирмәс диләр. Дөрес әйтә хәбәр. Ул тәрбиядән узган инде. Үзегез беләсездер. Шәрра вакыт үзен. Ушлашырга. Сез хаклы, шеф. Кенәри озак яшәми, алышынып торулары хәерле. Әсинке. Рәхмәт итегез безнең янга. Рәхмәт, Лев Билялыч. Сездән рәхмәт ишетү белән бәхетлемен, Әсинке. Әмма үзегезгә бер шелтә ясарга рөхсәтме, Әсинке? Тыңлыйм, Лев Билялыч, рәхмәт итегез. Арыслан Сахиповичка ничек дип дәшәсез? Арыслан дип? Менә бит. Әсинке, нинди мәрхәмәтсез сез миңа мөнәсәбәттә. Нинди тигезсезлек. Аңа Арыслан, миңа Лев Билялыч. Бик яхшы беләсеңке. Беләсең нәрсә, Әсинке? Миңа шушы ярым утрауда чакта гына булса да Арыслан дип дәшегез. Ярыймы? Лев Арыслан дигән сүз. Без генә түгел монда һәркем Арыслан. Һәркем үзен Арыслан итеп тантасы килә. Арыслан бит ул искиткеч соклануга лаек җәнлек. Гайрәте дә, көче дә, матур да үзе. Кемнең Арысланга тиң буласы килмәс. Инде синең кебек гүзәл хатын кыз авызыннан Арыслан, яисә Арыслан дигән сүз ишетү теләсә кайсы ир-атның иң олы хыялы әсен. Сахипович кына түгел, Арыслан. Һәм Сахипович белән мин генә дә түгел. Борисның да Арыслан буласы килә. Капкаев була торып, Капкаев та Арысланга саный. Көрәсез ишәлә. Нинди кенәбиләктер генә. Үзегезгә генә әйтәм. Аның кенәрие бик югары даирәләр белән бәйләнештә. Шулай итеп, әсен килешәбез, ярыймы? Лев Билялычны оныт. Арыслан. Без монда һәммәбез дә арысланнар. Арысланнар һәм Матур яшисез, Лев Билялыч. Нинди урынсың бу? Килешкән идек түгел. Миңа да үзе итеп Арыслан дип дәшәргә килешкән иде. Шулай да соравыма җавап бирмәдегез, Лев Билялыч. Бу нинди шомлы урын дисез инде, Әсинке? Син нәрсә анда, Сахипович? Кунакны чакыргансың, кайда икәнлекне аңлатып та тормагансың. Шулай килешәм инде. Бу
Muhabbet yarım oturau Asinka. Капкасына мөхәббәт утрау дип түгел, балалар өчен профилакторий дип язылган. Asinka, biz balalar түгелме? Безнең балалардан кайсырыбыз? Безгә балачакларда мондый оҗмак патшалар эләкмәде. Сезгә дә шулай бирелде. Әзрәк кайтарабыз. Уйныйбыз, көләбез. Әнә. Буде дә уйнап утырган җиреннән йоклап китте. Сабыйлардан кайсырыбыз кимме? Капканың бирге ягындагы таган һәм гөмбәчекләр дә шуның өченме? Мәсенке. Бу профилактория. Әмма ул әлегә эшләми. Төзелеш мәшәкатьләре бетеп җитмәгән. Ул төзү оешмаларында эшләүчеләрнең балалар өчен дип күздә тотыла. Сезнең әтиегез төзү оешмасында эшлиме? Инде, газаплама, Билялов ишне син юк барсырауларың белән. Әнә Гуля да уянды. Мине йоклатканнар да үзләре генә балдеют да. Көнәрием минем. Сойрар матурым йөргән. Төр. Дигәр, күп юлларда матурым. Төр. Нигә мине уятмадың, Лёва? Уянмый инде менә. Уяндым матурым. Минем баш авырта. Прямо шатмай. Эшкәнгә ул матурым. Мин киресенчә менә эчмәгәнгә дип уйлыйм. Сиңа күрешергә ярамый. Син бит минем бәләкәй кышык сыман көнәрием. Сайрар кышлар таңга чык тамчысы гына эчә матурым. Син нәрсә? Бәләкәй дә бәләкәй талдычыш. Бәләкәй шамасласың аны? Тап үзеңә берәр корова. Минем татарочка. Какой такой татарочка? Син нәрсә талдычыш? Татар кызы. Татарочка-мы, юкмы, какое ваше дело? Мин татарча знать не знаю и вообще белергә дә не хочу. Нәрсәгә кирәге бар соң ул татарскиның? Базарда катык продавать, что ли? Надоели. Любить итәргә язык кирәкми. Лев Билялович белән Гуля кочаклашкан хәлдә өстәлгә таба үттеләр. Лев Арслан көнәриенә бокал тутырып шарап салып бирде. Тегесе ялт итеп бушатып та куйды һәм рәхмәт йөзеннән аны үбеп алды. Пыш-пыш нидер серләшеп, караңгы сукмак буйлап атлап киттеләр. Абраздан ачык тәрәзә аша көнәринең дөньясын онытып чырык-чырык көлгәне ишетелде. Арслан да синең тыгыз йомшак биленнән күчеп алды. Сукмак караңгылыгы, тәрәзәләрендә төшкән утыда күренмәгән серле һәм иркен бина аларны магнит сыман үзенә тартты. Сез язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри читлек кышы» дигән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис, режиссеры Осман Әхмәтҗан. Уенда катнаштылар Люция Хамид, Айдар Хафиз, Шаукат Биктимер, Наил Дунай, Илдар Хайруллин, Илдус Әхмәтҗан, Дания Нурлы, Фәрида Сафина, Раушан Шәриф, Халим Җәләй, Ирек Бахман, Габделфәрд Шәрәфи, Юнус Сафиулла. Радио тамашаның икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 35 минутта яңгыраячак. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри читлек кышы» дигән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Миргалим Харис, режиссеры Осман Әхмәтҗан.
Уенда катнашалар Лутсия Хамид, Айдар Хафиз, Шаукат Бектимер, Наил Дунай, Илдар Хайруллин, Илдус Ахмаджан, Дания Нурлы, Фарида Сафина, Раушан Шариф, Халим Жалай, Ирик Бахман, Габдельферд Шарафи, Юнус Сафиулла. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1992 елда язып алынган. Сағат неше екен? Әлі тағы, бәхетлілер сағатқа қарамайдылар түгілмі? Сен бақытлымы? Бірге шоқта біз икіміз де бәхетлі. Шулай бет ұрса. Қоялы. Сағат не сұрыңмыш? 12 ярды. Мені йоқы баса башлады. Нәрсе болған көз еміла, көңіл йоқламай. Тағын 10-15 минуттан тұрып киінерге керек болыр. Мұнда тәртіп қаты. 12-де ишік һәм қапқалар ашыла. Тағын 10 минуттан Жантимир овчаркаларын бәйден жібере бір неге қарамай. Кіші сөзіне қарамай, сағат механизмі кебек эшләү безнең. Біраз шампан қабып алмайбызмы? Түн қонақ аласы болса риза. Нәрсе, ирең үйдә түгелме ни? Болсасын. Құлағыңны бұрыр. Бұрмас. Ол сенің кебек усал түгел. Көнләшмиме? Көнләшми ышана. Демәк, ұстай алғаннайсың. Ялғансыз болмай тұрғандыр. Сізнің халыққа артық ышанырға ярамай шол. Сен болсаң, миңа ышанмас едіңме? Ышанмайым. Бірге яши башлағач ышанырсыңмы? Олмаған ат, тумаған құлын. Атлан маулым, билін сындырырсың дейді Россия. Ол Қапқаев деген кіші қайда эшли? Гастроном директоры. Борис дегені? Ол халық контролі. Әтігін тум түгерегі. Түгерегі Арыслан. Тіліңе солын Россия. Үшеп сөйлеш. Әлі зур шишкамы? Жита Россия. Мен сен ашуны айтайым. Жиын yok бар білән қызықсына тұрған ғадәтіңні тошла. Балашаға болып ойнама. Мұнда кімнің қойда эшләүен ашықлау үшін түгел, ял итәр үшін киләләр. Арыслан мен Асия килеп кергәндә, башкалар һәммәсе алгы бүлмәдә җыелышканнар инде. Капкаев, җырлыйсың әллә берне, Барған идім әсмаларға кіршайқи басмаларда. Барған идім әсмаларға кіршайқи басмаларда. Бары бір сүйем шол әсманы құлақтан ассаларда. Бары бір сүйем шол әсманы құлақтан ассаларда. Капкаев, талант, шын талант бар сенде. Сенің репертуар білән юғалмасқа. Рахмет. Сағат нишәне көрсәтә? Тағын 2 минут ярым бар әлі. Yok, minut yarımına kalıp bara. Тоқтаңыз, бәхәсләшмәгез. Ең төгәл вакыт кімдә дип уйлыйсыз? Сездә, әлбәттә. Миндә. Түгел, Гөлчке. Төгәл вакыт монда бер генә. Жантимирдә. Ул кайчан ачса, шунда куйгалабыз. Жантимир хаталамый. Жантимир сәгать механизмы кебек эшли безнең. Капкаев, тагын берне җырлап җибәрәсең әллә? Әйдә булмаса, Капкаев, әйдә. Барған идім әсмаларға кіршайқи басмаларда. Барған идім әсмаларға кіршайқи басмаларда. Бары бір сүйем шул әсманы құлақтан. Ура, минеке дөрес. Минем сәгать дөрес түгел,
береке тулды. Ура! Әлек сіз қозғаласыз, Арыслан Сахипович. Арыслан белән Асияны капкага җитәрәк, өрми дә, сөлкенми дә, баскан урыннарында муеннарын бора төшеп, ике овчарка гәүдәсе жатып калды. Тимер капканың аргы ягында аларны китергән машина шәйләнде. Башкалар ничек кайтасың? Башка кайгың булмаса, борчылма. Безнең янда урын кала дип әйтүем. Жан Тимер оештырган эш таркалмас, Асия. Барысы да сәгать механизмы кебек төгәл монда. Кая ашыга ул шулай? Әллә артына ут капканмы? Ишкәнме әллә? Шофер үзе белә. Бәрдерә бит инде. Шашканнар инде әллә. Арыслан, бәрдерә. Сәттилектән мәллә ул. Айда, кызыл итеш. Акырын айт, уссыннар. Капкаев машинасы бу. Таргаш. Юлга баш. Әллә шаяралар гына микән? Юл мич башы түгел, юлда шаярмыйлар. Шуны аңларга акыл җитми бит юлга башны. Шакаллар. Dünya белән хушлашкан идек. Бәхетебез тизлекне киметкән чак булды. Михаил. Йөртә торган машина. Башкасы булса хәл. Каян килеп чыккан монда? Капкаев белән Юлияга аның нинди мөнәсәбәте бар? Арысланның элек-электән килгән бер мавыгы, йомшаклыгы бар. Ул да булса детектив. Телевизордан караганы детектив, укыганы детектив. Ашау-эчү киенүгә үтә нәзберек һәм таләпчән булса да, детектив әдәбиятны ул талымсыз рәвештә очраткан берсен укып бара. Детектив ул тормыш мәктәбе. Әйтик, детективлар дөньясыннан мәгълүматлы булмаса, хәзер ни эшләр иде икән ул? Шактый кыенга туры килер иде. Теге көнгә хәлләрдән соң аның үз тормышы да детективка әверлә түгелме соң? Кемдер аны зәрлекли, кемдер аңа янарга тели. Ләкин кем? Капкаев хакында уйланды ул еш кына. Һәм Капкаевны алырга машинасын җибәрде. 3 көнлек юл читендә аерышканнарыннан соң тәүге очрашулар иде бу. Капкаев? Капкаев икәнне беләм. Җитәр, кыланма. Берәүләрнең башы авырта ахыры. Шамакайланма, Капкаев. Я, Арслан Сахипович. Теге көннән соң кәефләр ничек? Арысланның куллары калтырый, тез турыннан аяклары сыгылып куя, ишекле төрле йөрүеннән туеп, стәл янындагы кунак каршысына килеп утырырга мәҗбүр булды. Арыслан Сахиповичны бик җиңел генә юлдан алып атарга исәп тоткансыз әле сез дип уйланды ул. Барып чыкмас. Кәефләр ничек имеш. Ишегендә теге көннән соңны искә алмаска иде. Күзгә карап, кирфек тә селкетми елмаеп утыруын гына кара әле син аның. Я достым, җитәр. Инде эшкә күчик. Теге хәлләрне ничек аңларга бирәсез? Нинди хәлләр? Аңламадым, Арслан Сахипович. Маташтырма, Капкаев. Аңлыйсың? Ипидер аңламыйм. Капкаев берни аңламый. Кем кушты? Аңламыйм дигәч аңламыйм инде, Сахипович. Сахипович, әйдә. Кешеләрчә сөйләшик. Кешеләрчә имеш. 3нче көн кайда булганыңны хәтерлисеңдер, шәт? Хәтерләмей. Бергә булдык инде. Кемнәр белән булдың?
Сахипыч. Қоян келген Сахипыч ол. Арслан Сахипыч. Сұрауға жауап берділер. Кімдер деп? Өзіңіз білесіз ішінде. Арсланлар һәм кінәрилер енді. Қойшан, нешік қайтырға шыққаныңны қатырлейсің ме? Білесіз, анысы бізден тұрмай. Жан темір бит. Машинада кімдер бар еді? Кінәри, шофер, тағы мен енді. Нендей тезік білен қойттығыз? Сахипыч, бұларның кімге керегі бар? Кімге керегі бар енді? Сіздіге прокурор көмек текшіре башладығыз. Yolda нендей машиналарын өзді? Хатırlamайм. Кімлеріні бәрдіріп өздігіз? Жоқ. Хатırlamайм. Кім екеніңді хатırлейсің ме сон сен? Қапқайып? Кім болсын? Қапқайып енді? Тоқталі, нетер болғанда кебек. Тек бары бірін де хатırlamайм. Хатırламасаң, тыңла Қапқайып. Ол күнні сен мені тігі дүнияға зата яздың. Бір қаланма. Кім құшты? Кім әмірін өтәдің? Сахипыч. Мені кімге санайсыз, Сахипыч? Қалай болғаш, мен отырған машинаны бәрдіріп ұзу кімге керек болды? Бәрілгендір енді? Бәрілмеген, бәрдірген Қапқайып. Хатırlamайм. Шоферің салмыш едім әлі? Жоқ. Фидайл грамда ішмей. Міне нәрсе Қапқайып. Мен бүгін таң білән тұрып тағын бір қат ұрап қайттым ұлтирелеріні. Юлның ең қауіфлі орнын талап алдан уйланылған, есепленілген план білән ішлегенсіз. Отырма көзлі бүкән сыман. Бар, шоферіңні іздеп тап, ашықла. Шуны біл. Бұлай ғына қолдырашақ түгіл, мен мұны башың білән жауап берсің, Қапқайып. Тоташ бәйрәм рухы басыла төште. Йокысыз төннәр дәвам итте. Қапқайып белән очрашканнан соң башка берәүгә дә күтәрелеп бәрелмәде Арслан. Лев Билялович шулай киңәш итте. Асия иренең рәнҗүле сүзләрен, аерылышырга чакырып суттан кәгазь килүен көтте. Фидаил исә рәхимле көтеп вакытын уздырмады. Йокысыз үткән төннең таңыннан ук машинасына утырып якын шофер таныш янына барып чыкты. Машиналарның марка һәм төсләре бер үк булудан файдаланып, үзара килештеләр дә вакытлыча арткы уң якынатларын алыштырдылар. Машинада төнге бәрелешнең эзе дә калмады. Фидаил башка бер түрәне йөртә. Қапқаевка исә сирәк кенә хуҗасы кушкан көннәрдә генә хезмәт күрсәтә иде. Қапқаев машинада сыдырылган бәрелгән урын тапмаса да, хуҗа белән Фидаил арасында җитди сөйләшү булды. Фидаил, дөресен генә сөйлә әле. Ниләр майтардың сен анда? Ялганлыйсым килми, сөйли алмыйм. Балай булмый, Фидаил. Мин сиңа ышана идем. Үтенечләреңне кире какканым юк. Син понимаешь ли, анда әллә ниткән мөгезләр чыгып бирсен икән. Берни дә аңламыйм һәм сөйләшергә дә теләмим бу хакта. Аңлыйсың, син мине яхшы аңлыйсың. Менә мин сине чын-чынлап аңламыйм, понимаешь ли? Нәрсә уйлап, кемгә аркаланып шулай тирәсең син, Соң чиктә син минем шоферыммы түгелме? Шуннан соң ничек шанырга, ничек янәшәңә утырып йөргә кирәк, понимаешь ли? Үзеңне генә түгел, мине дә нинди көнгә калдырганыңны беләсеңме син? Ут белән шаярасың, үкенерсең, соң булыр.
Шуннан соң Фидаилнең язмышы бик тиз хәл ителде. Билгеләнгән тизлекне буздыгыз. Күзләрең дә кызарган. Салгансың бит син, брат. Праван гаида булыр. Так, сезнең фамилиягыз таныш безгә? Әйе, сез иптәш 1985 елның 25 июлендә Салмаш баштан авария куркыныч ясагансыз. Әйе, гаебегезне танымыйча из югалтырга, качып котылырга исәп иткәнсез. Менә инде килеп 17 августта ниһаять каптырганнар үзегезне. Җиңелчә салмыш хәлендә дилгән. Әйе, менә күрә, менә. Иптәш лейтенант, мин бит аракыны гомеремдә дә үзем алганым юк. Беләбез без сезне. Барыгыз да шулай дисез сез. Юкка гына тутырылмагандыр инде менә бу документ. Куллар куелган, печать сугылган. Так что ярдәм итә алмыйм, иптәш. Закон, тәртип таләп итә. Правасыз эшкече шофер кирәк түгел безгә. Сез эштән азат. Машина йөртергә хокукы юк. Димәк, һөнәре дә югының хәзер. Эзләнгәләп йөри торгач, бер кулай эш табылганга кадәр дип кенә тимер юл вокзалында вагон бушатып көн күрүчеләргә барып кушылды. 6 кеше бер бригада, 2 студент, 1 аспирант, 2 шактый өлкән яшьтәгеләр. Студентларга да, аспирантка да, Фидаилгә дә студент дип кенә дәшәләр. Өлкән яшьтәгеләрнең берсе Фидаилгә таныш кебек тоела башлады. Нәрсә, студент? Нигә шулай сүзеп карыйсың? Син кайсы районнан? Яктыяр районы. Нурлалан авылы. Ах, син, эт атучы. Нәрсә? Этең бар идеме? Хәтереңә төштеме? Ana etleri! Ana koşama! Hicra got, nerede kurap? Atmağız yoldaşka! Atmağız! Yoldaş! Canım! Uzun kayıplı! Benim tavuşunu işitip çıktın zimminde! Benim tavuşunu! Git şuradan! Git şuradan! Vermeyeyim yoldaşımla! Vermeyeyim! Uzun oturacağınız dediğinde beni gömersin! Ağırlık sana çekke! Студент, вакытың булса, бераз сөйләшергә иде бит. Миңа кайтабызмы әллә? Якташта икәнсең, студент? Эт атучының якташы булмый. Ярый, тынычлан. Үткән, биткән. Вакыты шундый иде бит. Хәзер соң инде. Кайтабызмы? Сөйләшер сүзем юк синең белән. Минем хакка, студент. Әйтер сүзем бик күп сиңа.
Hazır bulmasa kişin kelip çık. Mana vizit kарточкасы. Bu нәрсе senin adres mi? Meniki. Сез язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри шитлек кошы» дигән радио тамашаның икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли, 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер игътибарыгызга язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри шитлек кошы» дигән радио тамашаның соңгы 3нче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Миргалим Харис, режиссеры Госман Әхмәтҗан. Уенда катнашалар Люция Хамид, Айдар Хафиз, Шаукат Биктимер, Наил Дунай, Илдар Хайруллин, Илдус Ахмаджан, Дания Нурлы, Фарида Сафина, Раушан Шариф, Халим Жәләй, Ирек Бахман, Габделфәрт Шарафи, Юнус Сафиулла. Радио тамаша магнитофон тасмасына 1992 елда язып алынган. Гирфанов Усман Вәлитович, профессор, язучы. Шиһап Мәрҗәни урамы, 17нче йорт, 4нче фатир. Ишек ачык. Киргез. Килдеңме? Килдем. Айда уз. Хәзер чәй әзерлибез. Шушында торып ятыш дисез инде. Шушында. Профессор дисез инде алай булгач, язучы дисез. Һәм берштан этатучы. Студент Осман Валидович Гыйфранов минем әти була. Мин гыйлем атлы, аның улы. Минем әти татарларның билгеле әдәбият галиме, әдибе булган. Татарларның дисең. Әсең син үзең кем? Мин бер кем дә түгел. Хикмәтле кеше икәнсез сез. Профессор улы, йөк бушатучы. Язучы малае, этатучы. Чынлап та кызык. Кызык булмый. Сезгә тарих дәресләрендә сөйләми торганнардыр инде бу хакта, студент? Мин мужик халкыннан абзый. Профессор малай түгел. Тарихка мөнәсәбәт юк безнең. Беребез дә азат түгел тарихтан. Син алай кистереп куярга ашыкмалы. Нәрсә, профессор малайның эт атып йөрүенә тарих гаеплемени? Әйе. Бер гаепсез авыл малайларын елатырга да тарих куштымы? Шулай булып чыга. Кара әле, ничек җиңел икән, Гомер буе ни телисең шуны эшләп йөр дә, җавап бирергә чират җиткәч тарихны гаепле. Соң абзый кеше 2 көп шәле мылтыкны да кулына тарих тоттырдымы? Шулай кирәк булды, студент. Кызма син. Кызма. Мылтыкны үзем алдым мин. Менә кешегә атарга кушсалар, кешегә дә атар идегезме? Кеше атучылар да байтак булды. Җир күтәрә ул. Әйе, алар да тарихны гаепле саный. Кеше кыяфәтендәге карашкы син. Кеше кыяфәтендәге роботларсыз. Тарихны гаеплисе юк, абзый кеше. Студент. Ярый. Мана вермут бар. Кабасың хәзер? Дуслык юк. Ярар, синеңчә булсын. Мана син альбом карый тур. Мен шимәләзәк. Менә, монысы кем соң? Монысы, 19 январь 1918
Онса тиемнең шәкерт чагы. Шура журналында хәреф җыючы булып эшләгән ул. Ана сул якта Ризаттин Казый Фәхретдинов, шушы журналның редакторы. Уртадагысы Закир Рәмиев. Дәрдемән дип йөрткәннәр үзен. Шулмыни. Миллионер да булган, шигырьләр дә язган. Мана монысы Шакир Мөхәммәдов язучы булырга тиеш. Ана сулда утырган Фатих Кәрим атлы журналист. Тегәне артта басып торучы озын гәүдәлесе Җамал Вәлиди булырга тиеш. Булары кемнәр тагын? Булары минем әти белән әни. Нәрсә? Күргәнең бармы әллә? Кемнедер хәтерләтә дә сыман. Әмма кемне? Киштәләрең нигә буш? Киштәләр бушаган. Гомер узган, тамырлар өзелгән. Нәсел тузган студент. Мана шушы вино кебек бер кабасы һәм бер йотасы гына калган. Вассалам. Син дә мине эт атучы дип кенә беләсең. Соң гына 40-ка якынлашып килгәндә генә өйләнгән минем әти. Ул да, әни дә укытучылар. Беренче бала булып мин туганмын. Мин туган елны үзләренә менә шушы фатирны биргәннәр. Шул елны әтигә профессор дәрәҗәсе бирелгән. Әни кандидатлык диссертациясе яклаган. Шуннан 37 елда әтине кулга алганнар. Әнине дә куганнар институттан, партиядан эштән чыгарганнар. Шулай итеп студент үземне хәтерли башлаганнан ук халык дошманы улына әверелгәнмен мин. Әни 36 яшендә тутыра алмыйча китеп барды. 14 яшьтә шыр ятим калдым. Бер кая укырга эшкә алмадылар. Татарга кем өйрәтте? Кем мәҗбүр итте? 17дә өйләндем. Акыл бирүче булмаган. Өйләнмәс бер нук малай туды. Хатын яшь, шибәр, акча гына юк. Хатынга матур кием, кара диңгез кирәк була башлады. Акча юнәттем дә җибәрдем моны ял итәргә. Бер-ике мәртәбә акча сораткан телеграммасы килде. Әмма үзе кайтмады шул китүдән. Баланы да, үземне дә онытты. Шуннан соң инде бөтен ачуыңны бер гаепсез авыл малайларын рәнҗетеп алдыңмы? Берәүгә дә үч саклаганым юк. Үчләнү ират эше түгел. Сөйләмә, юкны абзый кеше. Дөньяга, кешеләргә ачулы син. Бер нинди хәсрәтсез, борчусыз яшәп яткан авыл малайларын рәнҗетүдән тәм тапкансың. Син әтиең өчен үч алгансың бездән. Син нәрсә, студент? Бу өйрәнгән, моңа ни әйтсәң, нинди пишрак исәң дә бара күтәрергә күнеккән дисеңме? Беләсең килсә, үз гомеремдә берәүгә дә бармак янамадым мин. Мылтык барда бармак янамыйлар. Мин кеше рәнҗетмәдем. Кеше! Син дистәләгән, йөзләгән малайларның күңелен, хисләрен канга буяган чәлпәрмә китергән адәм. Без кешене эттән дә булайрак күргән заманда үстек. Язмыш шундый безнең, буталган, булгаланып, тулгаланып беткән. Гаепләмә безне. Тамырлар үзелгән безнең, булай да. Шәхес культы корбаннары чыгарып атылган әткәйләр белән генә чикләнми. Ул безнең дәвамнар, һәммәбез культ корбаннары. Мин дәме? Син дә корбан. Тамырың булганга шамаган синең дә. Дөрес түгел. Үзеңне аклау өчен генә сөйлисең син буларны. Мондый котка таратырга хакың юк синең, тукта. Юкса телемне тартып үзәрсеңме? Булмас. Үзелгән тамырларны яңартып булмый ул туган.
Йөзәрләп, меңәрләп атканнар безнең әтиләрне. Каберләре дә калмаган җир өстендә. Телем дә, динем дә калмаган минем студент. Тукта. Сөйләмә. Ярый, туктыйм. Туктыйм, менә туктадым. Малай бар дигән идең. Кайда соң? Әйе, малай бар иде. Укыттан, медицинскийны бетерде. Тик рәт чыкмады төсле малайдан. Әйбәт кенә эшли башлаган иде. Хәтта аспирантурага кергән иде башта. Кулдан ычкындырдым малайны. Әллә кайрада гына юлдан язган кешеләр чорнап алды үзен. Ана, күрәсеңме шүрлекләрне? Малай ише 2000 том китап бар иде. Бабасы җыйган китаплар. Ул ташып бетерде. Әни белән сугыш елларында да ачлы-туклы яшәгән чакларыбызда да кагылмаган иде күзләренә. Көннәрдән бер көн өйгә кайтып керсәм, өй бушап калган. Китап киштәләр шыр ялангач, китаплар да юк, малай да. Шулай берничә көн югалып торганнан соң кайтты әле ул кайтуын. Кайтты да караватка барып ауды. Күзләре калайланган, йөзендә иман калмаган. Сорыйм моңардан, китаплар кая дим. Нинди китаплар дип үзе шырык-шырык көлә. Бабаң китаплар дип караваттан суырып алдым үзен. Халык дошманыныкымы, ди, үзе һаман көлә. Ах, бабаңа тел тидерәсеңме дидем дә ишек ачык тора иде, тибеп чырдым үзен. Шул китүдән юк менә. Белүче дә, күрүче дә юк үзен. Туктале Гыйлем абзый. Улыңның мин әйтәм исеме ничек иде? Улы җанлы Тимер рухлы булсын дигән идем. Җан Тимер. Җан Тимер? Әйе. Җан Тимер. Беләм бит мин аны. Беләсең? Каян беләсең? Кайда ул хәзер? Исәнме? Исән, Гыйлем абзый. Улың исән. Шәһәр читендәге урманда, күл буенда яшәп ята. Өйдә үзенә урын табалмады Асия. Эштә дә гаме булмады. Уйламаганда, көтмәгәндә адашып, билгесез тарафларга барып чыккан юлчы хәлендә тойды ул үзен. Һәр яңа көн, һәр сәгать аны күнегелгән тормышыннан, үткәннәреннән аера бара. Кай юнәлештә хәрәкәт итә ул? Юлы кая илтәчәк? Күз алдына да китерә алмый. Юлның ахырында аны ни көтә? Билгесезлеккә төбәлгән бу сәяхәт ни белән тәмамланачак? Берәү дә белми. Шулай да үкенмейді ул. Адашса адашкандыр. Әмма башлаган юлыннан кире борылырга мәллә дигән уй килеп тә карамады. Я барысына да я була, я бер нәрсәсез кала. Икенең берсе. Күзләрен чагылдырып, киләчәген балкытып торачак бәхеттән ни барысы кул сузымы ераклыкта тора ич ул. Үреләсе, тәвәккәлләп соңгы адымны атлыйсы калган. Томан артында шәйләнгән билгесезлек шундук эреп юк булачак. Көтеп тә хәбәр ишетелмәгәч, Арысланның үзенә шалтыратырга кирәк дигән карарга килде ул. Алло, тыңлыйм? Бу мин идем. Тыңлыйм? Әйе, тыңлыйм сезне. Бу мин идем, Арыслан. Мин. Кем ул мин? Үз өчен һәр кем мин. Тыңлыйм. Арслан Сәхипович тыңлый. Арслан, онытып та бетергәнсең. Мин идем. Иптәш. Шаяртырга вакытым юк. Исемегезне әйтсәгез, һәм ни кирәк? Берни дә кирәкме? Кирәкмәгәч. Эшегез беткәнме анда? Асия иде бу. Кайсы Асия? Син идеңме, Асия? Асия,
Тавышың начар ишетелә. Нәрсә булды? Тыңлыйм сине, Асия. Берни булмады. Былай гына шалтыраткан идем. Хәлләр ничек? Әйбәт. Нинди яңалыкларың бар? Бер кие элеккечә. Яхшы, алай булгач яхшы. Үзең ничек яшисең, Арслан? Түзәрлек. Шунда күңелсезлекләр юктыр ич. Әлегә тәртип үзгәртеп корабыз. Көлүемнең мәгънәсен аңламадым, Арслан. Үзгәртеп корабыз, үзгәртеп. Перестройка. Гәҗитләр укымыйсың әллә? Заманнан калышырга ярамый, Асия. Арслан, кайчан очрашырбыз? Очрашырбыз, Асия, очрашырбыз. Вакыт ягы кысанрак әле менә. Кайчан соң? Карарбыз дидем, Асия. Вакытка карарбыз. Иң элек кайбер нәрсәләрне үзгәртеп корырга. Аз гына булса да, минем сине бик тә күрәсем килә, Арслан. Янмый торган бер иш. Януын янмый да. Соң янмагач. Ике тиенлек бирегезче. Сезнең юкмы ике тиенлегегез? Такси! Такси! Таксига утырып, Асия универсаль базага китте. Гражданка, сез кая? Директор янына. Ул бүген кабул итми. Мине кабул итәр. Директор занят. Сез кем буласыз? Кем булу әһәмиятле түгел. Арслан Сахипович мине чакырган иде. Чакырсак, көтәргә туры килер. Әлегә ул занят. Анда кеше бармы? Җитди эше бар дидем. Бу нинди аңламаган кешеләр бу? Әйттем ич Арслан Сахипович занят дидем. Аның җитди эшләре бар дидем. Бәлки ул Мәскәү белән сөйләшә торгандыр. Гражданка, сез кая? Асия? Нигә монда килдең? Кем рөхсәт итте? Үзем килдем. Сагынып. Эш урынынамы? Өеңне белмим ич. Адресыңны калдырмадың. Күрәсем килде, шуңа килдем. Ну, Асия, күрешә торган, сөйләшә торган җир мондамы инде? Тапкансың, шаяртыр урын. Бәлки миңа урын тәкъдим итәрсез, Арслан Сахипович. Кунакны шулай каршылыйлармы? Ай. Тәнкыйть кабул ителә. Менә монда утыр. Я, хәлләр ничек сөйлә? Бер кие, Арслан. Син мине ачуланма, яме. Мин сине бик сагынып килдем. Җитди сүзләрем дә җыелды. Кемгә сөйлим синнән башка? Ул җитди сүзне сөйләшә торган урын монда дип белдеңме? Сиңа әллә нәрсә булды. Югалдың ич, Арслан. Димәк, вакыттан юк, эшем күп димәк. Шуны аңлый алмыйсыңмы? Я, тыңлыйм. Тыңласаң шул, Арслан. Мин башка былай яши алмыйм. Үзең теләгәнчә яшә, кем сиңа аяк чыга? Былай яши алмыйсың икән, тегеләй яшәп кара. Ничек? Ничек инде ул тегеләй? Син нәрсә киләсеңме? Әллә мыскыл итәсеңме мине? Җитәр, Асия. Әллә ниләр сөйләмә. Сузмый, Арслан. Мин былай яшәүдән туйдым, хәл итик. Синнән бер куяда китәргә җыенган кеше юк, Асия, тынычлан. Бүген үк кунакка чакырырга тора идем әле үзеңне. Мин бит сиңа бөтенләй башка нәрсә турында сөйлим. Кунакка чакырырга имеш. Бу эш урыны, Асия. Кайда икәнлегеңне онытма. Бала усакмыйча гына аңлашып булмый моны, я, кешеләрчә. Барында гафу итәргә. Теләсә нинди авыр сүзләрне дә күтәрергә әзер иде бүген Асия. Тик аны гына аңласыннар. Ул дигәнчә булсын. Шигенә ул Арсланга якынлашты. Иреннәре белән аның күкрәгенә кагылып алды. Күлмәк якаларын хәстәрләде. Газ тугын турайтып куйды. Үзең дә аргансың. Күлмәк якаларыңда начар үтүкләнгән.
Мин сиңа һәр көн юып үтүкләнгән күлмәк китерермен. Маңгай җыерчыкларың да юкка чыгар, Арслан. Син нәрсә сөйлисең, Асия? Минем хатыным бар, кызым. Син моны яхшы беләсең. Син дә тормышта балалар үз әтиләре янында үсәргә тиеш. Оныттыңмы ни? Үзең тәкъдим ясаган идең түгелме? Юк. Минем бер кайчанда балалар ятим үсәргә тиеш дигәнем юк. Ярату. Синең яратам дигәннәрең чын түгел идеме алар? Нигә мине алдап йөрттең? Нигә шушы хәлдә калдырдың мине, Арслан? При чем монда ярату? Синнән берәү дә баш тартырга җыенмый. Мин башкача булдыра алмыйм. Аңлыйсыңмы, булдыра алмыйм. Мин иремнән аерылам. Аның белән яши алмыйм башка. Ул мине һичкайчан гафу итмәячәк, аңлыйсыңмы? Гафу итмәй. При чем монда аерылышу? Синең өйдәге ызгыш талашка минем ни катнашым бар? Ике як яңагыннан йөгерешкән күз яшьләре хатынны кызганыч кыяфәткә керткән иде. Күз төбенә салынган зәңгәр күләгә юл-юл булып ияккә агып төшкән. Чәчләр тузгыган. Шунда гына ишекнең ачык икәнлеген, кабинеттагы хәлләрнең шактый ук хөртиләнә баруын чамалап алды базы директоры. Кабаланып, сул кулы белән бер читтә торган селектор төймәсенә басты. Фая, син андамы? Әйе, Арслан Сахипович. Мине көтүчеләр юк монда. Әлегә күренмиләр, Арслан Сахипович. Мин монда юк, киңәшмәгә киттем, Фая. Аңладыңмы? Бүген кайтмыйм, көтмәсеннәр. Сорасалар, нинди киңәшмә дияргә, Арслан Сахипович? Профсоюз дияргәме? Райкомда дигән партия киңәшмәсендә. Аңлашылды, Арслан Сахипович. Миңа да китәргә рөхсәтме? Нәрсә, синең дә киңәшмәме әллә? Киңәшмә, Арслан Сахипович, комсомолларда да була. Арысланнар өйрө һәм күнәриләр төркеме яна ярым утрауга җыйналды. Сый-хөрмәт утырылган катыргы тартмаларны гадәттәгечә күтәрерлек түгел иде. Күнәриләр, сез саулык көтә, тиз булыгыз. Мен монда моны шәкерткә килмәдем лә, подумаешь, Капкаев. Әйе, мин Капкаев. Булсан соң. Капкаев. Син нәрсә батык пластинка кебек? Капкаев та Капкаев. Син кем булдың әле миңа приказ бирергә, ә? Капкаев. Кем соң син, Капкаев? Капкаев. Ой, исемең ничек? Капкаев. Әбиеңнең исеме? Капкаев. Фамилияң да Капкаевмы? Кая белән? Капкаев. Кайсы милләт вәкиле син, әй, Капкаев? Капкаев. Милләтем дә Капкаев. Ай, дурак. Үзеңнең кем булуыңны оныттыңмы? Үзең кем? Ни? Гуля. Гөлсинә. Исемем бар, кирәксә фамилиям, милләтем дә бар. Капкаев! Әйе, Капкаев! Капкаев, җитди сүз алдыннан берне җырлап аласыңмы әллә? Барган идем әсмаларга, киршайкы басмаларда. Булдырасың, Капкаев. Молодец, молодец, Капкаев. Мин бит әле Билалыч, яңа җыр өйрәндем. Әйе. Ансын да җырлап күрсәтимме? Әйдә, Капкаев. Тыңларыз. Айга менә, айга менә, айга менә көтүче. Айга менә, айга менә, айга менә көтүче. Мин дә айга менәр идем. Юк, артымнан өткүче. Молодец. Молодец, Капкаев.
Дос ишсіз, әшнәсіз яшап болмай хәзер дөньяда. Капкаевның бу җырын киртләп куйгыз күңелләрегезгә. Артыңнан өтүче исә кул сузып торучы булса, шулай әнә. Көтүче дә айга менә торган заманда яшибез. Ялгыз башың, ник шунда пәйгамбәр булмыйсың, берним айтара алмыйсың? Я йылкып төшерәләр, я тибеп төшерәләр, үрмәли башласаң. Безнең дуслар җитәрлек шулай бит Билаш, Арттан этүче дә, кулдан татучы да бар безнең, шулай бит Билаш. Ашыкма, сүземне тәмамларга ирек бир, Капкаев. Фамилияң Капкаев булса да, капканы юк әле синең. Кабуың бик ихтимал. Синең эшләрен тиз каптыралар хәзер. Каптың исә, дусларыңнан җилләр исә, дөнья шундый. Сез дуслар түгелме? Сез бариш, Лев Билаш. Арслан Сахипч бар, Борис. Шул Капкаев. Дусларның кадерен белер чак җитте. Газет укый торгансыздыр. Күрәсездер. Нидер маташтыралар инде Мәскәүдә. Күпкә бармас баруын, әмма маташтыралар. Кай укымаска укыйбыз? Укыйбыз газетны. Укыйбыз Билаш. Укуң әйбәт. Укуң бейбәт, укугач күрәсеңдер. Синең ишеләрне бер-бер артлы каптырып кына торалар хәзер. Көнбагыш ярган сыман шып итәләр дә. Төкерәләр. Бар иде Капкаев. Юк инде Капкаев. Җылатасың Билаш. Сөйлә малай. Капкаев бар. Капкаев булачак. Булачак дигән Билаш. Ярый. Әйтик менә сине гастроном коллективы күпчелек тавыш белән сайлап куяр идеме? Дөнья шундыйга китте хәзер. Сайлап куялармы? Какой такой сайлау? Әлегә мин директор. Алар мине түгел, мин аларны сайлыйм. Телим икән алам, шамаса куып җибәрәм. Син нәрсә Билаш? Куркытырга телисеңме? Куркытмыйм, Капкаев, куркытмыйм. Шулай да кыйрыкларны җыя, нәфсләрне тыя төшәргә туры килер арысланнар. Ишеттеңме, Капкаев? Алайга китсә Билаш, үзгәртеп куруның аның минем өчен бер кыенлыгы да юк. Хәт бүгеннән үзгәрәм. Мин нәрсә? Урлашмый гына яши алам мин. Акча җитәрлек миндә, Тотам да кызыл зарплатага яши башлыйм. Берсеннән бер тиен дә алмыйм. Бай кеше акча белән мактанмый. Барыслан Сахипич дөрес әйтә. Тагы шуны әйтим. Бер йодрык булырга кирәк хәзер безгә. Дуслар өчен дә җаваплылык тыеп эшләргә. Дус эшләренең кадерен белер чак җитте. Бер эштән юк бар өчен конфликтларга керүдә ярамый. Салп якларына салам кыстырып кешеләрнең күңеленә керә белергә, исәнме, саумы, хәлләр ничек, бик әйбәт дишеп йөри торган таныш белешен иштәрәк булу зыян итми ул. Җанны ачмыйсың, авызыбызны ачыбрак исәнләшәсең. Шул җитә андыйларга. Бу җимах бакчасын ишетәбез бик Билягуч. Җимах бакчасымы? Җимах бакчасы төзелә торган объект. Әлегә. Шулай да Арслан Сахипчның сорау урында. Монда йөрүләрне сирәк әйтергә туры килер. Объект әлегә тәмамланмаган. Төзүчеләр теңкәгә тиеп беттеләр. Объектны тапшырырга кирәк диләр. Артык сузып булмый диләр. Кенәриләр шундый шотайды безнең бу җимах бакчасын. Нәфсеңне тыярсың. Нәфсеңне. Ярыла син 6-нчы дистәң белә барасың. Капкаев, берни аңламыйсың син. Беләсең килсә йөрәк картаймый ул Капкаев. Арысланнар да чауып барган килешүләр. Белмисең син, берни аңламыйсың Капкаев. Егетләр дип кычкырасы килгән чаклар була кайчак. Ник без картайган сайын
Kızlar yeşere, şiberlene bara iken oldu. Kimge kerak buldu? Kim uylap çıgadı şol özgertip kıl degenlerin? Kechagina qiyma terasida nimadir kishilar yurgan. Jon Temir kiritmagan o'zlarini. Kimlar bo'ldi ekan? Tuzuvchilar bo'lsa kerak. Jon Temir? Jon Temirni qo'ya qo'yamiz. Jon Temir meni tanıyı. Jon Temir bizning hammamizni tanıyı. Jon Temir bizni satashaq. Parolni qizg'anasiz. Jon Temirni bunda qoldirib bo'lmaydi bilalish. O'zida itlarida imonsiz. Qoldirga yaramay. Ishlatamiz. Shifoxonaga ozodroqdir balki. Qararmiz. So'ngshikda onun birde bulun biluvchi yo'q. Siz narsa bilalish. Shima Qapqayev. Alla bir najirlab jiberasingmi, Qapqayev, ha? Hayga minna ketuşi. Hayga minna ketuşi. Minde ayga minna ritam yok. Артымнан etuşi. Minde ayga minna ritam yok. Улың isen шәһәр читендәге урманда, күл буенда яшәп ята дигән иде студент гыйлемгә. Үзенең вакыт тауып бер килеп чыгарга тырышачагын вәгъдә итеп, китеп югалды. Менә көт инде хәзер. Кайчан вакыт табар да, кайчан килеп чыгар. Адресын фәләнен калдырмады. Тагын күпне көтәргә була шулай. Шәһәр әйләнәсендә күлләр күп анысы. Шулай да эзләргә тотынганда тапмаслык түгел. Чырмадан иске велосипедын алып төште дә юлга чыкты эт атучы гыйлем. Күп йөрде ул күлләр арасында. Хәтта аларның санын да онытты. Тирән чокыр төбенә дә барып төште, кабыргасын сындырды. Әмма ничек итсә итте, бар көчен җыеп чокырдан чыгып юлын дәвам итте. Әңгер-меңгер төшеп килгәндә ул этергән авазлар ишетте, сискәнеп китте. Үлемнең үзеннән курыкмаган гыйлем этергән аваз ишетеп куелып төшә язды. Шулай да кире борылмады. Озакламый ул ике катлы бинага якынлашты. Пароль! Улам, Jon Temir, сен иш бу? Паролың кая? Улам! Әллә, әтиеңне танымыйсың инде, улам! Пароль! Таш ярыктан сузылган кулны читкә тәрде Jon Temir. Тешләрен ыржайтып көлеп алды. Тынык шешә пыяласы төсендәге күзләре бөтенләй җансыз иделәр. Хәрәкәтләнмәделәр. Күзләрендә генәме, йөзендә җан әсәре калмаган үзенең. Капкалаш! Улам! Пароль! Ул ниткән пароль! Хәрби склад сакламыйсыңдыр ич, улым! Аш капкаңны керт, аңлашырбыз аннан. Әтиең ич танымыйсыңмы әллә? Паролыңны күрсәт. Бармы? Бар! Мин әтиең ич танымыйсыңмы әллә дигән сыман, гыйлем күкрәгенә сугып куйды. Jon Temirгә җан керде, ирен читләре кыймылдап куйды, йөзе ачылгандай булды. Пароль бар. Булгач, рәхим генә әйтегез. Нигә баштык шулай димисез? Рәхим итегез, хөрмәтлебез. Улым, сиңа не булды, улым? Атаның әлеге сүзләрен ишетергә дә теләмәде Jon Temir. Алданрак чыгып, билгә алды һәм кулы белән ишарәләп, бер читтә торган кирпеч курылмага күрсәтте. Рәхим итегез, хөрмәтлебез. Рәхим итегез. Курылмага алданрак барып җитеп, кесәсеннән бер бәйләм ачкыч чыгарды Jon Temir. Ишекләрне ачты. Я, хөрмәтлебез. Җәлт кенә әтисе каршына чыгып, туктап калды Jon Temir. Күзләренә карамады. Кесәләрен айкады ул гыйлемнең. Пароль! Кемгә хезмәт итәсең? Кемгә бил бүгәсең? Сезне, хөрмәтлебез, анда көтәләр булса кирәк. Кемне? Сезне, хөрмәтлебез. Кемнәр? Арысланнар һәм
Кінәриләр. Саташа. Болуы жеткен деген ойлар үтті ата көңілінен. Стенада ілініп тұрған пыяла қапқашлы шкафқа көзі түсті. Я, барлық жиған байлығың шушы ма? Әйе, хөрмәтле біз. Хөрмәтле біз. Бирермін мен сиңа, хөрмәтліні. Бирермін мен сиңа. Көккірт сыман қарынып, өз-өзін біліштірмейше ғилім шкафқа ташланды. Аны стенадан суырып алды да темір бетон иденге тұндырды. Аннар иденге шәшілген тартмаларыны таптарға кірішті. Бұяла ампулылар, шприцлар шытыр-шытыр келіп батылды, шәрдәкленді. Ләр үйірма болып ишіктен әріп тәкірді. Ғилімді таш иденге сүзіп тасалдылар. Естүбән бұрылып ятарға ғын әлдірді. Пиджак жеңі, шалбар балақлары бір мезгілде йонқып атылды. Құтырыны күрелерін давам еттірген әтлерінің тіш қатылығын, тырнақлары өткенлігін тұяр әлгірді. Фауст, әрем тамақлар, Фауст! Тек шонысы ғажап. Көп мігіне құтырынмасын. Не қадәрлігіне ярсымасынлар. Әтлер тән жарақаты ясамадылар бөлімге. Әтлерінің өз әхлағы бар. Ятқан, йығылған кішіні тішләу, жарасызның бұғазынан алу қабыл етілмеген аларда. Фауст, әрем тамақлар, Фауст! Тек овчаркалар біраздан үрулерінен тамам тоқталып, алмаш-телмәш солқылдап шинарға кіріштілер. Ғилімнің мойын тамырына тоқмақта йодрығы біле тұндырып, екі бұт арасына кетіріп типті де, мойыншақларынан ләктіріп, овчаркаларын ишік алдына сүреді Жантемір. Ұзақ қыңғырашып ятқаннан соң Ғилім аз ғына башын көтерірлік хәл тапты өзінде. Ашық ишіктен күш хәл білән ишік алдына көз салды. Қарады һәм тітрәніп кетті. Көзләренә шанмый тұрды. Жантемір овчаркаларын шылбырға бейләмәгән, муенчакларыннан ике багана арасына тарттырылган юан тимер чыбыктагы ыргакларга асып койган иде. Шул чак ул якында гына килеп туктаган машина тавышында ишетте, таксига утырып, Гыйлемне эзли чыккан Фидаил килеп җиткән иде. Пароль. Әтиең мондамы? Пароль. Әтиең кайда дим? Каравыл, милиция, басалар! Окырма, Эджан! Каравыл! Ул да булмады, Жантемир сигнал ракетасын тартып чыгарып, һавага җиде. Улам. Син мондамы, Гыйлем абый? Ни булды сиңа? Улам. Барсы өчен үзем гаепле. Улам. Үзем. Гыйлем абый, бу мин, Фидаил. Үйгә кайттык, улам. Синең белән шундый итеп яшәрбез әле. Гыйлем абый. Улам. Гыйлем авыр ыңгырашып алды да тынды. Аның авыр башы салкын идәнгә салынып төште. Күл буенда күңелле мәҗлес дәвам итә иде бу чакта. Тагын берне җырлады, Капкаев. Җырла. Бу җырым сезнең өчен, Билалыч. Барган идем әсмаларга, киршайкый басмаларда. Кызыл ракета белән уйышмасагыз тормы! Капкаев. Бар күз салып кил. Жантемир саташмаганмы? Йөгердем, Капкаев йөгерде. Барам, күрәм, киләм, Билалыч. Киләм, булды. Хәерлегә түгел бу. Этләрме иш димәк тәртип. Кызыл ракет өчен Жантемир башы белән җавап бирәчәк. Шаярмакчы булдым икән әллә. Баш белән шаярмыйлар. Каптык.
Тапшырып сөйлә. Нәрсә күрдең? Сузма, тизрәк. Жан Тимер каравы кычкыра. Этләр юк. Ишек алды кеше белән тулган. Капка төбендә машина. Нинди машина? Нинди машина дим, синнән сорыйм. Әллә такси, әллә милиция шунда. Ахмак. Таксины милиция машинасыннан айыра алмыйсыңмы? Такси бугай. Юк, милиция иде бугай. Оннан соң сахип эшне бәрлектә малайны күрдем. Милиция! Урап алдылар! Милиция исегез киткән икән. Между прочим, милицияда арысланнар муеннан минем. Кая карап килим әле? Тукта! Ишеккә якын барасы булма. Нәрсә? Астыгызга су йөгердеме? Эх, сез арысланнар! Булай итәбез, Арыслан. Күл аша чыкынабыз. Милициясе бер хәлтәгә Фидаил дигәннәре килгән анда. Артында кемдер бар дип уйлаган идем аны. Күл аша? Көймә бармысың? Көймә бар, әмма берәү генә. Анысы да 2 кешелек кенә җиңел көймә. 2 кешелек? Әйе. 2 генә ышкынып булмаса Алик Миланович. Ничек? 2 генә. Әмин. Мине кайда калдырасыз? Көймә 2 кешелек кенә. Ул да түгел, арысланнар һәм кенәриләр бер-берсен этә-төртә күл читенә таба йөгерешергә тотындылар. Иңелек көймәгә Арыслан Сәхипович менеп кунаклады. Янәшәсеннән Лев Белялушка да урын алган иде. Һәммәсе көймәгә тулдылар. Иптәшләр шауламагыз әле. Көймә 2 кешелек кенә. Әйдәгез, аргы якка чиратлашып чыгыйк. Төшегез! Төшегез, көймә 2 кешелек кенә чират белән генә чыгыйк. Кызлар, кенәриләр, сез төшеп торыгыз. Апкаев синдә. Сезне Борис яңадан киреп алыр. Үлсә үләм синең белән, Лёва. Җитәр, моторым, җитәр. Син мине кемдән калдырырга җыенасың, Лёва? Апкаев төш кимәдән. Төштә шылбырны ышкындырып бетеп җибәр. Кымда утырабыз? Капкаев булмый торсын әле. Капкаев. Тапкансыз тыңлаучан кеше. Син нәрсә, Апкаев? Кем белән сөйләшкәнеңне оныттыңмы? Яшисе килә бит. Яшисең килсә, яр буенда кал. Милиция кулында әлегәме? Милиция галәгә унсызына киткәнгә караганда артыграк. Акча күп бит минем Сәхипович яшисе яшәп каласы иде. Яшисең килгәч үтәбез. Әйдә булсын. Айда. Ая менәсез, ая. Мине кемгә калдырасың? Куркакларсың! Жан Тимер калдырып качасыз! Арысланнар түгел куяннарсыз! Карансың күзләре! Агылма көймәгә! Исегез нәрсә карап каттыгыз? Исегез тизрәк! Асияның итәге эләккән! Итәген җибәрегез, итәген! Ышкындыр итәген асанда! Баш исән булсын! Нишлибез? Лев Белялович, нишлибез? Бетмәс монда кенәриләр!
Сез язучы Ринат Мөхәммәди әсәре буенча эшләнгән «Кенәри шитлек кошы» дигән радио тамаша тыңладыгыз. Инсценировка авторы Миргалим Харис, режиссеры Госман Әхмәтҗан. Уенда катнаштылар Люция Хамид, Айдар Хафиз, Шаукат Биктимер, Наил Дунай, Илдар Хайруллин, Илдус Әхмәтҗан, Дания Нурлы, Фәрида Сафина, Раушан Шәриф, Халим Җәләй, Ирек Бахман, Габделфәт Шәрәфи, Юнус Сафиулла. Радиоспектакль магнитофон тасмасына 1992 елда язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.